الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى سلام رحمة هم بركاته barcha bizga da erishsin edi degan tilakda biz imomdan siliq programmasini boshlab jiberamiz. Endi bugun bizda qonaqda hurmatli tomoshachilarimiz Iraqdan kelgan qonağımız Mendelyev rayonining imam muhtasibi Irik Hazrat Nuriyev. Hazrat assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu va rahmatullohi va barakatuh. Endi Allohga shukr, tomoshachilarimiz bek ko'p so'rovlar jiberganlar. Endi istigizga tushirib o'tamiz. Bizga so'rovlar jiberasangiz kelsa, o'zinaym imama@huzur.ru degan elektron adresga yoza olasiz. Biz inshaalloh shu studiyada hazratlarimizga yetkazib javob topirga tirishirmiz. Endi Hazrat so'zimizga boshlab jiberamiz. Tomoshabimizdan kelib erishgan birinchi so'rov: namozga bosganda yoki Qur'on o'qiganda gil bir jir qishita boshlay. Bu shaytondan bo'la olamidi deb so'rov berganlar. Qiziq so'rov. Bunda endi eng avvali boshlara kerak аңлатып китер идем мин нәрсә ул намаз һәм нәрсә ул Qur'on. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадис шәрифендә әйтә: Namaz ул müminnin miğracıdır. Kur'an нәрсә ул? Kur'an biz bilәбез, ул Аллаһ Тәгаләнең кешелек дөньясына җибәрелгән хидаяти бер китабы. Моның турында Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсенең 1-нче аятларында әйтеп китә: "Стаизу билла, алиф лам мим, заликал китабу ла райба фи, худал лил муттақин." Әлеге тәрҗемәдә Аллаһ нәрсә ди? Хакыйкатта бу китапта бернинди шик юк, бернинди ялган юк. Һәм бу иман китергән мөэминнәр өчен хидаяти бер юл ди. Ягъни Qur'an ул йөрәкләрне тынычландыра торган, Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган, еш укыла торган бердән бер китап. Һәм менә шушы әлеге ике гамәлне башкарган вакытларда, намаз булсынмы, Qur'an булсынмы, аның алдында без беләбез, мөэмин кеше тәһарәтләнеп әзерләнә. Һәм менә шушы тәһарәтен ул теге краннан аккан суга кулны гына тыгып алу түгел, аякны гына тыгып алу түгел, җиренә җиткереп, әдәпләрен башкарып, сөннәти намазларын үтәп, ягъни шул рәвешле мөэмин әзерләнергә тиеш бу әлеге гамәленә. Әлбәттә, инде намазга килгән вакытта яңадан кабатланып әйтәсем килә, бу безнең мөселманнарның Аллаһка ирешә торган шушындай мигъраҗыбыз. Моны мисал иттереп, мәсәлән, әйтеп узырга була, әгәр дәген нидедер бер югары бер түрә безне чакырды үзенә. Без бит җиңел генә атлап, гадәттә кигән киемнәр белән генә бәреп кирмибез. Без бер көн әле әйтик мораль яктан әзерләнәбез, нәрсә дип мин әйтәчәкмен. Үзебезнең чиста киемнәребезне киябез, җитмәсә әле соңыннан әдәп, әхлак кагыйдәләрен дәген искә төшерәбез. Әгәр дәген без, мәсәлән, шушы әлеге түрә янына кирдек ди, һәм шул вакытта әйтик кашына башласак, елмая башласак, теләсә кайсы якка карый башласак, безнең түрә тыңлап торамы? Әлбәттә тыңлап тормый. Ә монда без түрәләрнең түрәсе каршына басабыз. Шуның өчен дәген менә бу әлеге намаз мәсьәләсенә килгән вакытта безнең әби бабаларыбыз аларга инде 1 сәгать алдан әзерләнә торган булганнар. Һәм шаригате безгә игътибар итсәк, biz bilәбез, шушы Әбу Ханифа мәзһәбендә безнең Әбу Ханифа хәзрәтебез бәйнә-бәйнә аңлатып узган шунысын намазның бар тышкы әркәннәре, ягъни баганалары һәм ичке баганалары. Бу намазны төзи торган, әйтик инде кирпечләр дип әйтсәк тә була, ташлар. Шушы тышкы әркәннәренең берсесе ул ният. Без илаһи ният кылдым, фәлән намазны укымакка. Yüzümni yöneldirdim kibla tarafına halisen lillahi ta'ala dip etəbiz. Менә шул әйткән вакытта үзеңә сорау бирергә кирәк. Ни өчен мин намаз укыйм? Кем каршына мин хәзер басам? Менә бу сорауларга җавап бирү, менә бу ниятне төзәтә. Һәм ичке әркәнгә карасак, ичке әркән ул тәкбир тәхрим. Без Аллаһу әкбәр дип кулыбызны киндек астына куйганнан соң, безгә бу дөньяның бөтен булган әйберләре харам була. Ягъни без
бу дөньядагы булган бер әйбергә дә игътибарыбызны җәлеп итәргә тиеш түгелбез. Әмма шуңа өстәп әйтергә кирәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне кисәтте иблис хакында, җин хакында, шайтаннар хакында. Куръанда Аллаһ Тәгалә мәсәлән әсәди шайтан хакында стаизу билла иннаху адуун мубин. Хакыйкатта ул сезнең өчен ачык дошман ди. Һәм Пәйгамбәрбез нәрсәди? Хакыйкатта ди шайтан адәм баласын намаздан 7 төрле гамәле белән ди яздырырга теләйди. Беренчесе ди борыннан кан китү. Икенчесе вәсвәсә, шикләнү. Тәһарәтне җиренмә җиткереп алдым микән мин? Әллә бу җиремә су тимәде микән дип шикләнү. Соңыннан киемнең ниндидер бер өлеше белән уйнау. Теләсә кайсы якка карау. Иснәнү, кашыну һәм инде менә бу йокы хисе басу. Менә шушы әлеге гамәлләр белән шайтан ди адәм баласын намазыннан яздырырга тели. Шуңа дагы нәрсә эшләргә соң мөэмингә? Менә ул намазда һәм ниндидер бер җире ялкынсынып кычыта башлады. Бу вакытта да карагыз, безнең шариғатыбызның никадәр хикмәт белән хикмәтле булганын нашак катырга мөмкин. Беренчедән әйтелә, бер мәртәбә я 2 мәртәбә кашып кую рөхсәт ителә. 3тән артык инде намазны боза. Шуңа да мөселман ва мөслимә өчен әгәр дә намазда шушы 1 мәртәбә, 2 мәртәбә кашып куйганнан соң да ялкынсыну тагын да арткан икән, нәрсә эшләргә? Беренчедән аңларга кирәк, бу әйбергә игътибарны 100% әйтик багышларга ярамый. Чөнки син Аллаһ каршында. Әйтәм бит, түрә янына баскач, без бит инде ул аяк кышытса да бит инде аякны дөмбә шатыр дип әйтик инде кашымыйбыз. Хәтта кисер сизмәскә дә мөмкин без. Калтырап торабыз, нәрсә булыр микән дип. Һәм икенчесе тагын бер әйбер бар, менә бу тәһарәт алганнан соң бөтен менә кая юыш бар, су тамчылары бар, ул җирләрне алдан ук инде курганчага кадәр сөртеп кую кирәк. Соңгысын аңларга кирәк, ниндидер бер төрле сәбәпләр туу ул шайтаннан. Шайтаннан. Һәм менә бу мәсьәләне истә тотып, әйтик, бөтен булган уй фикереңне җәлеп итәргә кирәк менә бу әлеге гыйбадәткә. Әмма дә ләкин әйдәгез карап узык шушындый бер вакыйганы. Менә ул укыды, 3тән артык кашынды, теләсә кайсы якка карады. Хәзрәт 2 якка сәлам биргәннән соң мәчеттән тора да чыгып китә. Менә бу хакта Аллаһ субханаһу ва тааля шушындый бер кызык аят әйтә. Стаизу билла иннал инсана ли раббихи лакanud ва иннаху аля залика лашахид ва иннаху ли хуббил хайри лашадид. Аллаһ әйтә, хакыйкатьтә кеше ди үзенең Раббысына карата ди шөкерсез ди, рәхмәтсез. Һәм шушы үзенең шөкерсезлегенә, рәхмәтсезлегенә үзе үк шаһид. Хакыйкатьтә ди ул рәхмәтле һәм шөкерле ди үзенең нәфсенә ди. Нәрсә дигән сүз бу? Менә без намазны укыдык. Беләбез намазда хата бар икәнлеген. Калып аңлый. Эшебездән аңлыйбыз, намазда хата бар. Әмма шушы намазны төзәтмичә, әле вакыты чыкмаган, төзәтергә мөмкинлек бар. Без чыгып китәбез. Һәм күңелебезне тынычландырабыз, менә мин намаз укыдым дип. Чөнки менә монда карарга кирәк шунысын, намаз ул әйтик бер товар. Без шушы товарны сатучы, Аллаһ бу товарны сатып алучы. Әгәр дә без Аллаһка сыйфатсыз товар тәкъдим иткәнбез икән, ул аны алам икән. Менә бу сорауны үзебезгә җавап бирсәк иде. Инде шунысын әйтер идем. Менә шушы әлеге намаз мәсьәләсенә килсәк, хөрмәтле җәмәгатьтел муслимин, аңларга кирәк, намаз бүгенге вазгыятьтә ул депрессиялардан чыгу бер юлы. Һәм әйтәсем килә, шуның өчен менә бу намазны бөтен кагыйдәләрен өйрәнергә бүгенге көнне әлхәмдүлиллә мәчетләребездә дини уку курслары бар, мәдрәсәләребез гөрләп эшли. Төрле китаплар бар, алып укырга була. Шуның өчен әле кем менә намазга басмаган,
Мин шундай сорау бирер идем: нигә син, кардәшем, намаз укымыйсың? Аллаһ субханаху ва тәгалә нәрсә эшләде сиңа карата, син намаз укымас өчен? Менә бу сорауга дагы җавап биреп карасагыз иде. Һәм инде әлбәттә менә шушы әлеге әйтик гыйбадәт мәсьәләсендә әйтәсем килә, шайтанның да бер өлеше бар. Һәм әйтәсе килә шунысын, адәм баласының әвәле кылынган хаталар аркасында дагы әйтик намазда ихсан югала. Менә шул җавабым. Ихсан дигән сүз инде ул аңлатып киткәндә? Ихсан дигәндә ул Аллаһ Тәгалә сине күргән кебек, син аны таныган күргән кебек менә шундый халәттә уку. Ягъни хәтта сахабалар заманында килсәк, пәйгамбәребезнең укучылары аңа иман китергән. Хәрби сугыш вакытларында кайбер сахабаларның әйтик яра алганнар, кемнеңдер аягына ук кадалган. Һәм алар нәрсә дип, шушы укны алдырыр өчен башта әйткәннәр: мин намазга керәм дип. Мин намазга керәм. Шундый халәттә алар намазга кергәннәр, хәтта укның алганын сизмәгәннәр хәтта. Менә бу ихсан. Менә шушындый халәттә хушук мәсьәләсендә без намазларны башкарсак иде. Шуннан да намаз мәсьәләсе бик җитди мәсьәлә. Әгәр дә намаз буенча теге уман фикhi яки аның әдәпләре буенча сорауларыгыз булса, кадерле тамашачылар, шушы экранда күргән адресларга юллый аласыз. Ир хәзрәт, минем менә шушы сорауны дәвам итеп кенә сөйләсем килә. Шуннан да мәсәлән кешедә шайтан бар ди, инде теге яшерен дә түгел, сихер дигән бер бар, кемдер теге үзе кертергә мөмкин дип бит инде. Шушы чиракта мәсәлән кешедә шик бар ди, миндә җин бар микән, юк микән? Бу чиракта без үзебезнең мәхәллә имамнарыбызга барып, мине эшкырып карала дип әйтә алабызмы? Уман моңа ышану ничегрәк ул? Әлбәттә, инде мәхәллә имамы булышмаса тагын кем булыша дигәндә, чөнки мәчет ул социаль үзәк, һәм мәчеткә без кайчан киләбез? Авыр вакытта киләбез. Шуның өчен әгәр дәгән менә шушындый, ягъни күз тию, сихер бозумнар дигән мәсьәләсенә килгәндә, менә мин үземнең тәҗрибәмнән чыгып әйтә алам, бик күп кеше килә. Хәзрәт, йоклый алмыйм, балам начар ашый дип. Һәм әлбәттә менә бу Куръан укыйбыз, рукъя кылабыз. Ягъни Куръан аятлары белән Аллаһка мөрәҗәгать итеп, инде адәм баласы килгән һәрбер мәсәлән кеше үзенә җан тынычлыгын таба. Я инде Аллаһның зур мугъҗизасы була, кеше шифалана. Кеше шифалана. Менә күптән түгел генә булган хәл дип әйтәсем килә. Бер әби килде. Хәзрәт, минем ди менә ди кулым күтәрелми ди. Кулым күтәрелми. Эшкереп карагыз әле ди. Безнең инде теге элек әби бабаларыбыздан түкми чәчми килгән шуны түгәрәк Ясин дигән әйбер бар. Бабайлар белән шулай итеп утырдык. Һәрбер мәбин сайын азан әйтеп эшкергәннән соң бу әби елап җибәрде. Бу әби елап җибәрде. Шул кадәр рәхәт иде ди. Әкәмәт шушындый бер теге чәчәк белән тулган болында йөргән кебек менә шул кадәр тәмләп йокладым ди. Соңыннан бер мәлне карыйм, җомга көнне безнең шундый бер гадәт бар, әбиләребез җыелышып мәчеттә Куръан укыйлар. Ягъни шулай итеп Куръан чыгалар. Һәм соңыннан берәрсенә багышлыйлар. Карыйм, бу әби шунда утыра. Әйтәм, апа дим, тагын килдеңме эшкерелергә дигәч, юк хәзрәт ди, рәхмәт изеннән килдем ди. Менә шуның өчен гади генә әйтик, менә шундый авыр вакытта килгән кешегә сузылган ярдәм кулы кешенең ислам диненә гашыйк булуына бер сәбәп булырга мөмкин. Һәм инде менә монда шуның өчен әлбәттә генә әгәр дәгән теге менә шайтан дигән әйбердә кайбер кеше куркып кала ала бит. Кемдер мәсәлән караңгыдан курка. Монда әйтәсе килә шунысын, без шайтандан куркырга тиеш түгелбез. Шайтан да, ягъни ул җен, шайтан Аллаһка буйсынмый торган җенне шайтан дип атыйлар. Кешеләр арасында да шайтаннар бар. Җеннәр арасында да шайтаннар бар. Шуның өчен нәрсә әйтәсем килә, алар мәхлук, куркырга кирәк Аллаһ Тәгаләдән, чөнки агачтагы яфрак та селкенми Аллаһ Тәгаләнең рөхсәтеннән тыш. Монда да җен кешегә тәэсир итә ала Аллаһ Тәгаләнең рөхсәте белән. Әгәр дә Аллаһ рөхсәт итә икән инде шайтанга, димәк сәбәпне үзеңдә эзләргә кирәк. Ни өчен әйтәсем килә?
Чөнки Аллаһ Тәгалә Әл-Гимран сүрәсенең 165-нче аятында шушындый бер кызык аят җибәрә. Бу әлеге аят тасвирлый Ухуд сугышында мөселманнарның җиңелүе хакында. Без беләбез, Бәдер сугышында мөселманнар җиңде. Ухуд сугышында бөтен мөселманнар тезелеп бастылар. Җиңү безнең белән, Аллаһ безнең белән, Хәбибебез безнең белән. Без һичшиксез бу Мәккә мөшрикләрен җиңәчәкбез диделәр. Әмма дә ләкин пәйгамбәребез сугыш башланыр алдыннан шарт куя. Минем сөннәтемә хыянат итмәгез диде. Һәм бер калкулыкка бастырып куйган укчы гаскәр, алар арттан дошман китереп бәрмәсен өчен саклар өчен куелган була. Теге җәяүле гаскәрләр инде ганимәт малларын җыя башлагач, аларның йөрәк халаты үзгәрә. Йөрәк халаты үзгәрә һәм безгә трофейлар ганимәт малы калмый дип җыя бирә төшәләр. Инде гаскәр тауны әйләнеп узып арттан бәреп мөселманнарны вак-вак төркемнәргә бүлеп бетерәләр. Шуннан кайткан мөселманнар бөтенесе дәген сорау бирә: "Анна хада? Каян килде бу бәла безгә? Бүген дәген кемдер авырый, кемнеңдер гаилә мәшәкате килеп чыкты, эштә мәшәкать килеп чыкты. Бөтенесе кайдан килде бу бәла? Ник миңа гына дибез әле? Ник миңа гына дибез әйе?" Аллаһ Тәгалә 15 гасыр элек инде җавап биргән. Әүвәлге мөселманнарга безгә кул. Ул вакытта Аллаһ әмер бирә пәйгамбәребезгә: "Әйт аларга я Расулуллаһ" ди. Бүген көнне Аллаһ Куръанга әмер бирә: "Кул әйт аларга, кул хуа мин инди анфусикум." Бөтен бәла үзегездән ди. Бөтен бәла үзегездән. Димәк, каядыр харам ризык кергән. Каядыр кемдер рәнҗеткәнбез. Каядыр урлаганбыз. Колхоз малы, гомуми милек дип һәм башка каядыр гайбәт сатканбыз, каядыр ялганлыйбыз. Менә шушы әлеге гынахлар җыелу сәбәпле Аллаһ Тәгалә киртә куймый шайтанга зулым итәргә. Шуның өчен нинди генә бер матур бер хадис бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Мөселманның халаты гаҗәеп ди. Әгәр дә аңа шатлык килсә, ул әлхәмдүлиллаһ ди. Кайгы килсә, әлхәмдүлиллаһ ди. Яңадан Аллаһ Тәгаләне мактый, олылый. Бүген көнне урамдан барасың, каршыга очрый я берәр әбием ничек хәлләр дигәч, әй бара инде ди. Әй бара инде ди. Я дәвлинҗәм ди, өскә менә, я төшә ди, арттан кымым кыйыла ди. Бөкрәйеп беттем. Ә менә бу әлеге әби дуга кыла. Аллаһ Тәгаләдән үзе сорый. Чөнки дуга ул кул гына күтәреп түгел, әйткән һәрбер сүз, башта туйган уй фикер, әгәр дә без аның белән, калбыбыз белән аңа ризалашабыз икән, бу да дуга. Һәм Ясин сүрәсенең соңгы аятында Аллаһ Тәгалә "Насадай кун фаякун" әйткән һәрбер булган сүзегезгә мин бул һәм ул булачак дип әйтермен ди. Шуның өчен әйтәсе килә шунысын, хәтта менә шушында сөйләгән вакытта дагын телебезгә игътибар итсәк иде. Чөнки Аллаһ телне ике дивар астына, ике дивар белән бикләп куйган. Теш һәм ирен. Һәм аны чыгармагыз ди. Безнең инде татар халкында мәкалләр бар, ул 7 мәртәбә үлчә, бер тапкыр кистиләр. Моның да хикмәте бар. Күп Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсәдә күп гынахлар ди, булыр диде нәрсәдән? Ул да булса тел, җенес агзасы. Тел һәм җенес агзасы аркасында күп гынахлар кылыныр диелгән. Әгәр дәген без телибез икән, бу дөньяда да, ахиратта да стабиль, рәхәт, бәхетле тормышка Аллаһ белән элемтәне төзәтергә кирәк. Хасан аль-Басри рахимахуллаһ нәрсәди? Аллаһ белән арагызны, мөгамәләгезне беләсегез килсә ди, карагыз үзегезнең намазларыгызга дигән. Әгәр дә намазларыбыз 50 яшьтә дә юк икән, уйлап карагыз, күпме гомер, күпме вакыт инде узган, һәм күпме дәрәҗәдә син Аллаһ Тәгаләдән ерак. Әмма Куръани Кәримдә Аллаһ Тәгалә нәрсәди? Минем рәхмәтемнән өмитегезне үзмәгез ди. Ягъни әгәр дә без бүгенге көнне әлхәмдүлиллаһ сулыйбыз икән, без исән икән, сау-сәламәт, бисмилlah мәчет ишеген ач та тәүбә икыл.
намазга бас, Аллаһка якынай. Һәм Аллаһ белән ант итәмен, тормыш 360 градуска яхшы якка үзгәрәчәк. Күп кенә бәла казалар безне әйләнеп узачаклар. Мәзлум кешеләр, күңелләрендә зулымлык уялаган хәйләкәр кешеләр бездән уратып узачаклар. Аларның зулымы безгә тими. Менә бүгенге вазгыятькә килгән вакытта даган әгәр дә карасак, кайбер кешеләр мәсәлән нәрсә эшләргә күңелләре тыныч түгел, бөтен кеше депрессиядә ачу чыккан, нәфрәтле бу дөньяга. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әгәр дәгенсез ди, иман китергәннәр ди. Тaqwa ва таттaqu ва тасбиру, тaqwa һәм сабыр булсагыз ди. Нәрсә ул тaqwa? Без аны күнеккән кабул итәргә богобоязненность русча әйткәндә. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән курку. Аллаһ Тәгаләдән курку. Алай итеп караган вакытта безнең реаль тормышка бөтен кеше Аллаһ Тәгаләдән курка, әмма сүгенә. Аллаһ Тәгаләдән курканы бар урлый, рәнҗетә. Тaqwa ул көчле рухлы чын адам дигән сүз. Көчле рухлы чын адам. Җир йөзенә килеп киткән 124 мең пәйгамбәр, шуларның 25-нең тормышларының үзекләре Куръанда китерелә. Һәм аның хикмәте нәрсәдә? Ул булай гына түгел бит, Куръан укыган кешегә күңелсез булмасын өчен менә салыйм әле монда дип. Аллаһ аны салмаган, гыйбрәт алыр өчен. Юсуф алейхиссаламны гына алыйк. Ул нинди генә авырлык булмасын кеше булып калган. Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Таифа шәһәренә ярдәм сорап, терәк булып, терәк эзләп чыгып киткән вакытта аны таш белән кыйнап чыгаралар. Әмма шуннан кыйналып, канга баткан халәттә аңа фәрештәләр килә ярдәм сорап, ягъни ярдәм тәкъдим итеп, бер сүзең җитә дип, Мухаммад бу Таифа шәһәрен җир белән тигезлибез. Ул дуа кыла. Һәм ул дуа кылганда зарлана, я Раббим ди. Үземнең ди тел байлыгым зәгыйф булу сәбәпле ди. Мин ди синең динеңне ди аларга җиткезә алмадым ди. Әгәр дә син миннән разый түгел икән, мин тагын барырга әзер ди. Кемгә калдырдың син мине, я Раббим ди. Һәм дуа кыла Таифа шәһәре иманга килсен өчен бүгенге көнне, әлхәмдүлилләh, ислам гыйлем бишегенә үрелә, шушы әлеге җирлек. Шуның өчен, хөрмәтле газиз дин кардәшләрем, менә бу әлеге әйтәсем килә, пәйгамбәрләрнең тормышы безгә дәлил булып тора, чын кеше булып калуга. Без бүген бөтенебез дәгән туабыз чын кеше булып. Нигәдер 70-80 яшькә кемдер әйләнә аждахага, бүрегә, песигә һәм башка төрле хайваннарга. Я шайтанга үреләләр. Менә шушы әлеге халат булмасын өчен, Аллаһ Тәгаләнең җәннәт бакчаларына керер өчен сорау бирә кирәк. Мин чын көчле рухлы чын адам микән дип. Аманы белер өчен бик гади. Бик гади. Шу көч белән бөтенебезнең эшләгәнебез бар. Идән юган вакытта идән ялан тәп йөргәндә аягыбыз өстәлнең я урындыкның аягына бәрелеп китә. Шу көч бармакка тигәч, нәрсә дип без кычкырабыз. Әгәр дә шул вакытта яман сүзләр авыздан чыга икән, бу син. Никадәр син әдәпле булып кыланма, хакыйкатьтә бу син. Бу син. Әгәр дәген шүкеш бармакка тигәндә субханалла, машаллах, я Раббым, никадәр ничек авырта дип әйтәбез икән, әлхәмдүлилләh, йөрәгең сау сәламәт. Бу да син. Бу син, асыл мәгънәсендә син. Аллаһны искә алдың. Ни өчен шулай була? Карагыз, гадәттәге көн күрештә без бөтенебез дәген маскадан йөрибез. Безнең бар шундый маска, менә әйтик, елмая торган, я бүселеп тора торган маскабыз бар. Һәм чын мин бик эштә кала. Мин менә хәтта 300-740 кебек мәҗлесләрдә дәген утырган вакытта андагы килгән халыкны шундый категориягә бүлеп карый башладым. Беренчесен ул мин аларны атыйм инде дегустаторлар дим. Алар инде гадәттә теге дус, хуҗабикәнең дус әйтик инде ахирәтләре. Алар киләләр, өстәлдәге бөтен булган әйберне ашап чыгалар. Соңыннан мәҗлес биткәннән соң бер үзләре калгач, алар әйтәләр, бәлешенең йөзе килмәгән иде ди. Тузлары юк иде, өстәлдә былай гына ди, бик зәгыйф әзерләнгән ди. Булар ашар өчен килгәннәр. Соңыннан бара инде оценщиклар дим,
ул гадәттә шушы туганнар, шушы хуҗа белән хуҗабикәнең туганнары, ир белән хатын, алар киләләр, карыйлар өйдәге ремонтны, сорыйлар, кайдан алдыгыз, сез нәрсә эшләдегез, тигез әйтә, әйе ди, менә Мегастройдан Леруа Мерлендән алдык ди, менә ди. Өйгә кайткач, давыл куба. Хатын әйтә, күрдеңме ди, ничек яшәп яталар ди. Туйдым бу хәерче тормыштан, әйдә ремонт ясыйбыз ди. Аллаһның динен өйрәнү өчен дә килмәгәннәр. Туганнар җепләрен туй тикшерү ниятеннән килгәннәр. Һәм инде соңыннан ана каздым, йомырка астында утырган. Ана инде гадәттә бөтенегезнең күргәнегез бардыр инде, ул йомырканы тәгәрәтә башлаганда кыштыр-кыштыр килә. Монда имам Кур'ан укый, вагаз сөйли, яна бөтә кешене әзрәк кенә әйтик инде йөрәген селкетергә тели. Шунда берәү була кыштыр-кыштыр килә, я берсенә үрелә, нәрсәдер пышылды. Ни кыштыртыйсың син дигәч, эй хәзрәт ди, мәңлекне ундыкларга ватырга өлгермәгәнем ди, кесәдән ди садака эзлим ди. Бу мескен акча алыштыра килгән. Соңыннан бара, мин аны звездочет дим инде. Ул гадәттә ират, Кур'ан вагаз сөйләгән вакытта уф-пуф килеп түшәмнән йолдыз саный, уф кашан бетердә инде чыгып тартырмын инде ди. Һәм бу списокны тәмамлый хуҗабикә үзе. Бигрәк озак укыйлар, бөтен тукмашын куерып бетә инде ди. Менә Аллаһ субханаһу ва тааля Кур'анда фи кулубихим марада гаршабу сихрчилар турында әйтелсә дәгән, бүгенге әлеге аятлар безгә мөселманнарга да карый. Калб ни өчен Аллаһ Тәгалә бу әлеге ит кисәген калб ди. Калб, әгәр дәгән аны сүтсәк, бу сүзне әйләнә торган әйбер. Тегрүш әйткәндә юла. Һәм махсус дуга калдырылган, Пәйгамбәребез аны еш укый торган була. Я муқалибул кулуб саббит qalbi ala dinik. Әй йөрәкләрне әйләндерүче, юнәлдер минем йөрәгемне синең динеңә. Монда Расулуллаһ Аллаһны атый муқалиб, йөрәкләрне әйләндерүче. Менә бу әлеге йөрәгебез көненә әллә ничә мәртәбә әйләнә. Иртә белән тордык, балалар килеп кочаклады, тәмле кахва эчтек, эшкә чыгып киттек. Эштән кайтканнан соң хатын әйтә, нигә син ди шөпне ташламадың ди? Талый башлый. Иртә белән халәт җифеткә карата йөрәк бер халәттә иде, кичкә инде арты белән басты. Һәм менә шушындый халәт кайбер чакта була дингә карата да бу иң куркынычы. Пәйгамбәребез шуның өчен бик каты ялварый торган булган, юнәлдер минем йөрәгемне синең динеңә, бира күрмә дип. Чөнки кайбер вакытта якыннарны югалту сәбәпле кайбер кешеләр әйтәләр, әгәр дә ди Аллаһ сакласын, астагфирулла, Аллаһ булса ди, мондай бер булмас иде дип. Әмма дә ләкин яңадан кабатланып узам. Аллаһ Тәгалә әйтә, кул хуа мин инди анфусикум, бөтен бәла үзегездән ди. Ягъни без үз аякларыбыз белән, кулларыбыз белән зулым кылабыз. Һәм Аллаһ Тәгаләдән килә сынау. Әмма сынауның да бит мәгънәсе бар. Һәрбер сынау эчендә дәрес ята. Мәчеткә без кайчан киләбез? Имам янына без кайчан киләбез? Сынау вакытында. Табиб әйтсә, 2 атнадан артык яши алмыйсың. Бала хәсрәте килдеме? Ата-ана хәсрәте килдеме? Әти-әнине югалттык, бер үзебез калдык. Ятимлек. Мәчеткә килеп йыгылабыз. Мәчеткә әгәр дә кирип сорасаң, син ничек намазга бастың дигән вакытта, ул әйтә, баламны югалттым. Бик каты авырганнан соң тирелдем, шуннан соң мәчеткә йөри башладым ди. Беркем дә әйтми бит, менә мин миллион җиңдем, шул хөрмәттән мәчеткә килеп йөри башладым дип. Юк. Сынауның эчендә дәрес бара. Шушы сынау аркасында йөрәкләр йомшара, хикмәт арта, михрбанлык, кешеләрне ярата башлыйбыз. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әтисен хәтта күрмәде дә. Әнисен соңыннан югалтты, бабасын югалтты. Шушы үзе ятим булу аркасында ул ятимнәрне ярата иде. Ятимнәрне хәтта сыртына утыртып йөртә иде. Әгәр дә алай булмаган булса, ул ятимнәрнең хәләтен аңламаган булыр иде. Ни өчен ураза тотабыз? Ураза бит ул теге ябыгыр өчен генә түгел, ике әби очрашканда без сөйләшәр ди, теге ди, слава богу, хорошо ди, Рамадан наступает, немножко похудею ди. Рамаданның асылы бит ябыгы түгел, мискиннәрнең хәләтен аңлау. Менә алар ашсыз бүгенге көнне. Һәм Рамаданнан соң аңлыйсың, аш туры менә ничек икән ул, бик авыр икән ул дип. Кемдер бүгенге көнне хыяллана, безнең бүгенге
теге ризыктан ташып торган табыннарны хакында. Шуның өчен хөрмәтле газиз дин кардәшләрем, менә бу гади генә сораудан башланган, әмма бик тирәнгә кирип китте, шулай бит. Менә шушы әлеге зикр кылу ысуллары, намазмы, Кур'ан булсынмы, ул адәм баласына, тормышына бик әйтик яхшы йогынты ясый. Аллаһына рәхмәтләр яусын шушындый кызык сорау биргәнегез өчен. Хәзрәт, әле алда тагын да кызыклы сораулар бар. Мин дә искә генә төшереп үтәсем килә. Шушы кызыклы булсынмы? Әгәр дә инде күңелегезне тырный торган сораулар буламы, нинди генә сораулар булмасын, аларны экранда булган адресларга юллый аласыз. uznaym@huzur.ru. Инде минемчә, менә бу сорауны бирүче кеше бик зарыгып көтәдер. Бу сорауны бирмичә мөмкин түгел. Безнең тапшыруны карагач, җавабын алгач, урамга чыгып шабыр дип өметләнәм. Бәлки чыгып шапмыйдыр, сезнең җаваптан тора. Хәзрәт, бөтен кеше алдында, урамда хатын кызга тәкъдим ясарга мөмкинме диелгән? Кызык сорау. Әлбәттә, бүгенге көнне яшьләр бит инде ул теге мода артыннан кугалар, той үзенә күрә бер ярышка үрелде. Бер-беребезне арттырырга тырышабыз. Монда инде сорау мөслимә белән мөселман шуларны үзалдына әйтергә кирәк. Шариғат нәрсә ди бу хакта? Әгәр дә теге мөселман ир егете мөслимәгә бөтен кеше каршында дип әйтик, тәкъдим ясый ала, шушы тәкъдимнән тыш башка бернинди гынаһи әйберләр булмаса. Әмма дә ләкин шариғат нәрсә ди? Хәерле ди мөселман егетенә ул кызның әти әнисе аша тәкъдим ясау. Шуны бу һәм инде без беләбез теге әйтик, аның ысуллары бик күп. Бу әлеге процедураны шариғат хитба дип атый. Хитба һәм монда инде егет шулай үзе килергә курыкса, шикленсә, дип әйтик инде кемдер курка, ул әйтик бер якынын дип әйтик инде вәли дип әйтәбез, вәлине сорарга мөмкин, барып соралы дип. Шулай ук мөслимә дәгән, әгәр дәгән мөселман егетенә гашык икән, без инде Хадиҗа анабызның мисалында күрә алабыз. Хадиҗа анабыз үзе пәйгамбәребезгә әйтик инде тәкъдим ясады. Ул дагын әйтик инде кемне дә булса җибәрә ала, үзенең якын вәлиен. Һәм шулай ук егет шушы өйләнү ниятен теге рушетканы намек белән дип тәгән әйтергә мөмкин. Менә синең кебек хатының булса, мин бәхетле булыр идем дип. Шулай итеп тәкъдимин ясарга мөмкин бу әйбергә. Менә безнең татар халкында кыз сорау дигән күркәм гадәт бар бит, гадәттә никахка кадәр. Ләкин ул инде тәкъдим ясаганнан соң дип әйтик, инде әйдәгез әле барып кайтыйк кыз сорауга дип инде, чөнки тәкъдим ясаганча андай бер гадәттә булмый. Менә шушы кыз сорау гадәттә ул шариғатыбызда аның урынына ниндирәк? Теге ул татарларда гына бит гадәттә бар, или ул безгә нәкъ менә дин белән килеп кергәнме? Кыз сорау мәсьәләсенә килгән вакытта бит инде монда беренчедән әйтик никахка ниятның катгый булуын күрсәтә. Һәм икенче яктан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакыт бирәтергән булган егет белән кызга бер-берсен күрергә, әйтик инде танышырга. Әмма дә ләкин моны эшләргә кирәк, әйтик кеше җыелган, шаһидлар булган җирдә. Чөнки хадистә билгеле булганча, ир белән хатын кыз бергә калсалар, өченчесе шайтан дигән. Шул нияттә менә бу әлеге гадәт ир егеткә дә, кыз балага да инде бер-берсен күрергә, бер-берсен өйрәнергә бер сәбәп була торган шундый әйтик инде йола булып килә. Әти-әниләр дә тыныш әле. Әти-әниләр дәгән туганлык җепләрдән ныгуга әлбәттә генә сәбәп була. Инде менә шушы никах мәсьәләсендә тәкъдим ясау искә генә төшереп китик инде алса яшьләребезгә, чөнки әйтмешли хәзер мода бар, бик шундый экзотик урыннарны сайлыйлар, анда парклар булсын, тагын нәрсә булсын, кайдыр рестораннарда, теге төбәк рестораннарына менеп шунда ясыйлар. Шартларын искә төшерик. Мәсәлән, әгәр дә чыннан да бер мөселман егете әле менә кыстырага барганчы дип әйтик инде, шатып йөргән кызына тәкъдим ясыйсы килсә, нинди шарт белән аларны үтәргә тиеш? Иншалла менә теге инде тамашачыларыбызга истә калсын өчен. Монда инде шартлар мәсьәләсенә килгән вакытта, әлбәттә әйткәнемчә, шариғат кануннарына каршы килмәү. Ягъни ул да булса инде
Аллаһ белән мөмин арасындагы мөгамәлә дип әйтик инде нәрсә белән бозыла? Ширк дигән мәсьәлә дигән бар. Теге менә төрле йолалар белән бәйле булмаска тиеш дип әйтик. Бер кемдәген рөхсәт итми романтика дигән әйберне чәчәге булсын. Әмма дә ләкин менә музыка мәсьәләсенә килгән вакытта инде музыкадан тыш шулай ук мәсәлән гади генә әйткәндә шуннан соң теге күз зинасы дип әйтәбез, ирен зинасы булырга мөмкин. Алардан тыш. Чөнки никахка тиеш. Һәм никахка калмаска. Никахтан калмаска тиешләр, әлбәттә ансысы. Һәм менә шушы тәкъдим ясау әле ул никахлы булдым дигән сүз түгел. Менә син тәкъдим ясадың, ниятеңне белгерттең. Кыз моңа җавап бирде. Шуннан соң инде бисмилла сабыр ит, никахны көт. Һәм менә бу никахтан соң инде әлбәттә ул синең хәләлең була. Әмма дә ләкин менә бу никахландым да романтика дигән әйберне онытма. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мәсәди мәхәббәтне ничек саклап калырга була дип әйткәндә, ул әйткән, бер-берегезгә бүләкләр биришегез дигән. Шуның өчен бу хәтта психологик яктан дагын, менә әгәр дә берәр кем бүләк бирсә, рәхәт бит. Монда да нәкъ шулай ук. Чөнки мәхәббәт ул Аллаһ тарафыннан адәм баласына әйтик әманәт итеп биреп тапшырылган бүләге. Һәм моның өстендә әйтик инде хатын-кыз да ират та эшләргә тиешләр. Һәм шунысын онытмаска кирәк, никахланып алган соң икән инде Аллаһ Тәгалә кисәтеп куя сезнең хатыннарыгыз һәм балаларыгыз ди җәһәннәмнең я бер чокыры ди, я җәннәтнең бер гүзәл бер бакчасы дип әйтә. Пәйгамбәрбез катырак әйтә, сез һәрберегез көтүче һәм көтүегез өчен җавап бирәчәксез дип әйтелә. Менә гади генә әйткән вакытта никах кыз ягында уза. Менә мин аны күп никахларда бирәм, бөтен кеше әйтә, гадәт кенә бит инде ул ди. Әмма дә ләкин шариғат нәрсә ди? Әти кеше үзенең кыз баласын былай гына өйдән чыгарып җибәрә алмый, ул тапшырырга тиеш. Шуның өчен кыз бала никахта нәрсә ди? Мин бардым ди. Мин тапшырылдым. Ир егет менә шул вакытта үзенә зур бер җаваплылык ала, ул ди кабул итеп алдым ди. Ягъни зур җаваплылык белән, ягъни кыямәт көнендә җавап бирәчәкмен дип. Алайса бүгенге көнне никахка карыйлар ниндидер бер гырыфи гадәт кебек кенә. Хәтта менә шушы әлеге никах эшендәге булган мәһрдәген ансысына да җиңел карыйлар, әмма дә ләкин мәһр ул кыз баланың, бу шу хатын кызның аерылган шыракта рушеткәндә тегендей финансовый бер мәндәре була. Ягъни шушы әлеге финансовый мәндәр хакында әйтик аерылышканнан соң хатын кыз аякка басырга тиеш. Шуның өчен менә бу мәсьәләләргә, никахларга әйтик җитди карарга кирәк. Һәм инде онытмаска кирәк шунысын, иң хәерле Пәйгамбәрбез бит инде менә әйткән яшь егетләргә, яшь кызларга ничек пар сайлаган вакытта дигән. Беренчесе ди карагыз аның нәселенә дигән. Пар сайлаган вакытта. Әти әнисенә. Алар бер-берсенә нинди мөнәсәбәттә. Чөнки иртәме соңмы кыз баламы, ир бала булсынмы, ул атасын я әнисен кабатлый башлый. Социаль дәрәҗәсенә. Соңыннан карагыз дигән иманына беренче сорау булырга тиеш, ул синең теге нинди синең матур күзләрең дип түгел, намаз укыйсыңмы син? Син намаздамы? Әгәр дә адәм баласы намазда икән, бер качан да кул күтәрмәй, нахак сүзләр белән рәнҗетмәй, ихласлы рәвештә иман китергән бәндә турында сүз бара. Әмма дә ләкин Пәйгамбәрбез ахырында ничек бетерә? Иң хәерлесе сезнең өчен дә иманлы булганы дип әйтә. Иң хәерлесе иң соңгы чиратка калдырган аның матурлыгын. Чөнки матурлык ул картая бара төшкәч китә икән. Берәр көнне бетә. Берәр көнне бетә. Шуның өчен иман, менә бу иманлы булу, шулай итеп аңа хөрмәт дигән әйбер ул кала. Безнең кызганыч берәр көнне бетәр дигәннән тапшыруыбызны да бетер вакыты җитте, азагына якынлашты вакытыбыз. Шуңа күрә әле сездән килеп ирешкән сораулар күп калды. Шуңа күрә без Ирек хәзрәтне чакырып калабыз тагын шушы студияга. Иншалла берәр көнне килеп шулай дәвам итү насыйп булсын дигән теләктә без сезне сау булашабыз. Монда килгән өчен сезгә Аллаһның сәламы, рәхмәте булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ.
Хөрмәтле тамашачыларыбыз, чираттагы имамнан сыйык тапшыруның вакыты кызганыч тамам булды. Шуңа күрә без сезнән сау булашабыз. Һәм инде әлбәттә алдагы тапшыруларны көтеп калабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.